Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli din kardeşlerim, Rail Faiz Rahmanov'ның Fikir Yürtüşçülerге деген kitabından вағазларны оқуына давам етем. Бүгінгі вағазның темасы тіл йөрәк көзгісі деп атала. Рәхим етіп тыңлағыз. Балалар уен майданчығына барсақ та, мәктептен қайтушы оқушыларны очратсақ та, бірер спорт ярышына барып үсмерләрнең үзара сөйләшкәнен ишетсәк тә, колаклар үрә тора. Неліктән дисезме? Күпчелек балаларның авызыннан ышкынган һәр 10нчы сүз сүгенү сүзе. Барлык балаларда андый түгел әлбәттә, әмма бу начар гадәткә иярүчеләре байтак. Әллә зур булып күренәсе килү теләгеме, әллә инде шул юл белән үзләрен күрсәтәсе килүме, белмим. Ничек кенә окларга тырышсаң да, бу чиктән тыш ямьсез гадәтсезлек татар-мөселман балаларын бердә бизәми шул. Дөрес, өйдә балаларыбыз авызыннан андый сүзләр ишетелмәсә дә, урамга үз ишләре янына чыккач, алар үзгәрәләр дә куялар. Без, өлкәннәр, үз балаларыбызга шул хакта ныклап аңлатсак иде. Сүгенү сине зур итеп тә, батыр итеп тә, текә итеп тә күрсәтми. Киресенчә, дәрәҗәңне генә төшерә, дип гел тукып торырга кирәк. Тамчы да бит тама-тама каты ташта үз изен калдыра. Шуның шикелле, яхшылыкка чакырып әйтелгән сүз дә йомшак калыпка тәэсир итмичә калмас. Балаларыбыз сүгенергә кемнән өйрәнәсең? Кемдер интернетны, телевизорны, дусларын гаепләр. Әйе, аларда да гаеп бардыр, әмма проблеманың асылы бездә, зурларда. Иң беренче бала өйдә, әти-әнидән ишетә мондый начар сүзләрне. Аннан урамдагы дусларына кабатлый һәм шул рәвешле сүгенү сүзләре тарала. Шуңа да балаларыбызны гаепли башлаганча, иң әүвәл үзебез дөрес һәм матур итеп сөйләшергә өйрәник. Үзебез үзгәрми, төзәлми торып, балаларны төзәтә башлау файда бирмәс. Әгәр дә хадисләргә күз салсак, сүгенүнең бик начар, бозык гамәлләрдән саналганын күрербез. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә: тыйнаклык, оялчанлык иманнан, иманлы җәннәттә булачак. Сүгенү ул дорфалыктан, дорфалык ягымсызлык, сөйкемсезлек җәһәннәмгә илтә, дип әйткән. Тирмизи риваяты. Әйе, әгәр дә ояла белмәсәк, авыздан нинди генә сүзләр чыкмаячак. Менә үзебезне кешеләр белән дорфа тотсак, юаш күренмим әле дип сүгенү сүзләре куллансак, бу ахыр чиктә гөнаһлы гамәлләр булып тупланып, безне уңышсызлыкка алып барыр. Үзебез хакында мин иман әһле, Аллаһка ышанам, мин мөселман дип әйтәбез икән, димәк без беренче чиратта телебезне фәхиш сүзләрдән сакларга бурычлыбыз. Чөнки безгә үрнәк булган җәннәт юлын күрсәткән сөекле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Мөэмингә әрләүдә, ләгънәт кылуда, әдәпсез сүзләр әйтүдә, сүгенү сүзләре куллануда хас түгел, дип әйтеп калдырган. Тирмизи риваяты. Нәни кардәшләрем, әйткән сүзләребезгә тугры булыйк. Без үзебезне мөселман дип саныйбыз икән, мөселман кешесенә хас булган гамәлләрне эшлик. Мөселман кешесен бердә бизәмәгән, аның намусын пычрата торган гамәлләрдән ерак булыйк. Бигрәк тә тел мәсьәләсендә игътибарлы булырга кирәк. Әгәр дә без начар сүзләр кыстырмыйча сөйләшә алмасак, димәк, бу безнең сүз байлыгыбызның бик аз булуын күрсәтә. Сүз байлыгыбыз аз икән, ул безне белемсез, надан кешегә санарга нигез тудыра түгелме соң? Белем тупламый торып, бу тормышта ничек уңышка ирешербез соң? Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанучы кеше
яхшы сүзләр белән сөйләшсен, яки бер нәрсәдә дәшмәсен. Муслим риваяты. Менә шулай, хөрмәтле мусульман кардәшләр, сөйләшкәндә матур, ягымлы сүзләр генә кулланыйк. Исән сау булыйк, дусларым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.